bir yıldız atıldı. Сәлем достым. Йоклар алдыннан күктә күп йылдызлар калкып чыга. Әйдә синең белән бүген йылдызлыкларга игътибар итик әле. Әнә, шүмешкә охшаган йылдызлык бар. Ул җидегән йылдызлык. Ә менә монысы ак кыш йылдызлыгы. Әйдә әле, күңелле әлифба дәресендә бүген йокы, йылдыз сүзләре башланган кыска и хәрефен өйрәник. Бу хәреф бик күп сүздә ишетелә. Йомгак, йозак, йомран, малай, өй, ай сүзендә дә бар. Кыска и Меркурий сүзендә дә бар. Ул шундый планета. Әйдәле синең белән планеталарны искә төшереп китик. Җырлап алдык, ә хәзер бу хәрефне язуга күчәбез. Әйдәле, иң беренче басма хәреф. Бер сызык аска төшәбез. Бу сызыкны кыек итеп өскә менгерәбез һәм яңадан туры сызык сызабыз. Карале, и хәрефенә охшады. Әмма аның өстә үзенең йылдызы бар. Әйдә шуны ясап куябыз. Менә шундый кечкенә генә ярым түгәрәк. Әфәрин. Әйдәле хәзер язма хәрефне язып карыйк. Кечкенә генә ыргакны өскә таба күтәрә башлыйбыз. Аны аска таба төшерәбез. Әйе, хәзер әз генә түгәрәклейбез. Өскә менгерәбез. Шул ук менгән сызык белән аска таба төшәбез, дөрес. Һәм ыргакны әйләндереп куябыз. Хәзер инде өстенә йылдыз ясап куйык. Әйдәле, менә шулай иттереп.
Әфәрин, булдырдың. Ә хәзер бер табышмак тыңлайлы. Йомры йомшак, сары йомгак, йөгереп йөри ширемдә. Нәрсә икән ул? Үзе йомры, үзе йомшак, үзе йөгереп йөри. Әйе, без өйрәнгән хәрефкә башланган сүзләрне үзенә җыган йомры йомшак чеби ул. Ә хәзер минем сезгә Муса Җәлилнең бер шигыреннән үзек сөйләп китәсем килә. Карлыгач булса идем, канат кагынса илем, җидегән йолдыз батканда, чулпан йолдыз калыкканда, туган илем, якты өем, очып сиңа кайтыр идем, сызылып таңнар атканда. Кадерле дустым, әйдә бүген йоклар алдыннан йолдызлы күккә карыйк әле. Бәлки син йолдыз атылганын күрерсең. Матур теләк телә, ярыймы? Ә минем теләгем синең белән киләсе дәрестә очрашу, сиңа күчтәнәч һәм саубуллашам. Анда килүчеләрне сыйларга. Şarkı belediye bu. Yok. Yuklayınca demlere börler düşerim. Yok. Demlik belediye olacak bu dolaş. Karadın yumurtalar. Kutkarıgız. Taşlamaz, eteğim yoklu. Yardım itiniz. Koydasın sen. Min mında, şitlikte. Şitlikte? Eti, uyan hele. Hayır, bişkilemeydi hayır kızım, hayır bişmeyen. Dur. Hayır, bişkilemeydi hayır, koymayayım, oyun diye. Çıkarıgız indi minimından. Dur. Eti de yoklu. Nişi günde min ana buluşum indi. Eti? Derse oldu. Eti anda kımdır geldim sırı. Şunda ilk tane öpküne kübediye gidip yüzüm şiş tartıp oturaydım. Kaydım, girdim, koydum. Ana. Kızım, bana ne işletirge, bu nersesin? Min harf. Tanıdınız mı? Koy hele. Öyle. Eti bu ne harf men öyle bilmiyorum. Bu kıska iğe okşagan.
Кыска ийге баштанган эмне сүзлөр билесиң? Йымырка. Бу сенин ишиңби? Әйе. Менде бир нот бери булай булгаш. Ярыймы? Ярый. Ничек ваттың бер-берсине берипме? Әйе. Мына йымырка. Yüzüm. И булгатаны. Булгата сүз әйтебез инде. Yüzüm синең шират әйдә. Йөрәк. Синең шират. Йылдыз. Ой, кызым, рәхмәт. Бигрәкләрдә матур сүз әйттең. Ой, син минем йылдызым. Оп. Кара харф шитлектен чыкты. Афәрин, дусларым. Сез матур сүзләр әйткәнгә күрә, мин тоткыннан кытыла алдым. Ярар инде. Без шунды. Дуслар, безнең каналга язылыгыз. Лайклар куйгыз. Хәрефләр өйрәнегез, әйме? Йомыркалар ватыгыз. Бар син йомыркаларың ват. Мин йокларга киттем. Тапкан уятыр әйбер. Ой. Кара кирәк аны имеш. Монда уже берсе ватылды. Эти ватканга уже. Монда